исәнмесез? Бар ул матбугат, бар ул туры сүз. Көн сайын булмаса да, газетләрнең, журналларның һәр битендә булмаса да, алар очрап тора. Бигрәк тә күңелдәгесен, жан түрендәгесен әйтергә теләүчеләр һәм әйтә белүчеләр бар. Гадәти мәгълүматлар да бар. Менә Шәһри Казан газеты сезнең каршыгызда, Ватаным Татарстан газетасы, Казан утлары журналы, апрель саны. Без бу турыда сөйләдек тә инде. Звезда Поволжья газетында Рәшит Әхмәтов татар милләте стратегиясе турында 26-нчы мәкаләсен бастырган. Укучысы гына булсын һәм ышанучысы булсын һәм әйтүченең тирән итеп, үткен итеп әйтә белүен аңлаучысы булсын. Әлбәттә, барысы да андый булмаса да. Менә бүген без берничә бигрәк тә жан үзгеч язмаларга, фикерләргә игътибар итик әле. Мәдәни җомганың соңгы санында Сүрия Усманова Чистайда без кузгалырмы дигән мәкалә бастырган. Сүрия ханым Татарстан Югары Советы депутаты булып торганы бар, үзе табибә. Һәм бу юлы ул үзенең яраткан туган ягы Чистай районы турында әйтә. Чистай районында соңгы вакытларда музейлар яңа ачыла, бик зур проект, чөнки анда сугыш вакытында СССР Язучылар союзы әгъзалары тыныч имин тормыш эзләп күчерелгәннәр һәм шунда яшәгәннәр. Чистай башлыклары бу турыда игътибар белән зур гына эшләр башкара. Хәзер анда Леонов, Сильвинский, Подураев, Бутлеровка багышланган яңа музейлар ачарга җыйналар һәм башка анда бигрәк тә Борис Пастернакка һәйкәл куелган. Шатланырга мөмкин әлбәттә. Мәскәү дәрәҗәсендәге, Россия һәм СССР дәрәҗәсендәге шәхесләрнең истәлеге Чистайда калгач. 1 ел булса да анда алар торганнар, язучылар берлеге әгъзалары. Сүрия Усманова татар шагыйрьләрен, татар әдипләрен онытмау ягында. Алар да Чистайныкы һәм аларның да исеме калырга тиеш дип әйтә. Аерым алганда язучы һәм милли юлбашчы Гаяз Исхакый, шагыйрә Сания Гыйфәт, шагыйрә Рәйсә Ишмуратова, язучы Барлас Камалов, Кояш Тимбикова, Флора Тарханова, композитор София Губайдуллина, рәссам Әнәс Тумашев, артистлардан Вера Минкина, Фәйзи Юсупов, Камал театрының элекке директоры Шамил Закиров, дәүләт эшлеклеләре обкомның беренче секретары булган шәхес һәм үзәк комитет сәркәте булган кеше Гомәр Усманов, дәүләт эшлеклесе Дания Дәүләтшина, татар дөньясында дин, мәгърифәт таратучы Мөхәммәд Закир Камалов, Мөхәммәд Наҗиф Әмирхан, Габделхат Саматов, менә шундый шәхесләр Чистайдан чыккан. Хәтерлиләрме аларны? Бу турыда аңларга ярдәм итә әлбәттә соңгы еллардагы Яуширма авылындагы Гаяз Исхакый музее. Анда янгыннар да чыкты, анда таралу да булды, Югары Советның комитет утырышы да үтте, ләкин барыбер әле Сүрия ханым боз кузгалырмы дип көтә. Чистай әтәсендә Татарстан җире түгел дип фикерли ул. Районда татарның үзе бар ди ул, изе юкка чыгарылган. Чистай төбәгендә татар милләтенең кадерен һәм тарихын уятырдай biz кайчан кузгалыр икән ди. Ягъни җанында яткан иң шундый сызланган фикерне ул әйтә, аның белән кемдер бәхәсләшергә мөмкин, тигезләргә мөмкин, ләкин бу фикер әйтелгән һәм бик күпләр шул турыда уйлый. Димәк, моны игътибарсыз калдырырга мөмкин түгел һәм матбугат иреге бар, димәк шушы турыда фикер әйтелгән. Шул ук мәдәни җомганың шул ук санында Раниф Шәрипов дигән язучы шагыйрь бар, аның белән әңгәмә оештырылган, ул зур шундый кыюлык, рухи көч күрсәтеп, үзенең авыруы белән җиңеп иҗат итә һәм инде быел да ул Тукай бүләгенә чыгарылган иде, хәзер тагы алмады. Аңа әйтә, әлбәттә сорау биргәндә рәнҗемисең дигән кеберәк тә сорау бирелә. Ул әйтә, рәсми бәяләү юк дип әйтеп булмый. Әдәби премиялар алдым. Шәйхиман Нур, Саҗида Сөләйманова исемендәге, Такташ исемендәге, Гаяз Исхакый исемендәге премияларны да тапшырдылар һәм аңа мәдәният хезмәткәре дигән
атказанган исем бирелгән, фидакар хезмәт өчен медале дә бар. Тукай бүләгенә хәзергә юк. Шулай да Раниф Шарипов бу юлы да үзенең күңел түрендәге кыю фикере белән бүлешә. Аның фикеренчә туган телне өйрәнүгә зуррак игътибар итәргә кирәк, мәгарифкә. Аннан сорый журналист, мәктәпләрдә күп теллелек белән туган телне күтәреп буламы дигәндә, Раниф Шарипов булай дип җавап бирә. Мәктәпләрдә татар телен күп теллелек белән генә чикләү агонияны озатачак кына. Әйтәсе килмәсә дә әйтәм, безнең өмет юк ди ул. Без вакытны сузарга тырышабыз, ләкин мондый хәлдә киләчәк өметле түгел, бик авыр хәл. Телеңне үлеп барганын аңлау, ул бит иҗатка да тәэсир итми калмый, язарга авыр хәзер дип әйтә. Ягъни татар телен күтәрәсең икән, иң беренче чиратта татарча сөйләшү, татар милләте турында уйлау, аны күтәрү дип саный ул Раниф Шарипов. Әдипләребез менә шулай зурдан кубып, күңелендәгесен бик сызланып, борчылып әйтәләр һәм бик уңайлы һәм ничектер тынычландыра торган фикер түгел булар. Ватаным Татарстанның 1 май санында Иркаил Зайдулланың интервьюсы бар. Иркаил Зайдуллага Клара Булатовага соңгы көннәрдә халык шагыйре дигән исем бирелде. Яшь халык шагыйре Иркаил Зайдулла үзенең әңгәмәсендә шулай ук кыю фикерләр әйтә. Күптән түгел булган президент белән очрашуда язучылар нәрсә әйткән? Мәдәният, сәнгать хезмәткәрләре нәрсә сораганнар һәм ни дип тәкъдим иткәннәр соң? Һәм Иркаил Зайдулла, президент Рөстәм Нургали улы Минниханов кебек үк безнең сорый белә торган, әйтә торган фикерләребез аз дип әйтә. Ягъни булган кадәресе дә тиешле дәрәҗәдә түгел ди. Ул әлбәттә Фатих Карим һәйкәл мәсьәләсен Ринат Харис күтәргәнен искә ала. Әлбәттә бу кичкенә проблема түгел, чөнки ул классик шагыйрь, фронтта яугырлык күрсәткән шагыйрь. Һаман да әле аның шәшкә куя торган урыны юк. Аның туган авылында бюст бар, ләкин Казанда аның һәйкәле юк. Ә бит хәзер без дистәләрчә төбәкләрдә Тукайга, Җәлилгә һәйкәл куелды дип шатланып белдерәбез. Ике шәхескә генә һәйкәл кую булмый, ә шундый зур шәхесләргә һәм милләтпәрвәр шәхесләргә, кыю шәхесләргә һәйкәл кую, әлбәттә алар гомумән системалар рәвештә дә алып барырга тиеш. Һәм аерым шәхескә, аерым мөгаен монда аерым караш таләп итү Ринат Харисның дөрестә булгандыр. Шул ук вакытта Иркаил Зайдулла яшь язучылар һәм яшь классиклар дип әйтик инде, классик дигәне шундый шаяры брак. Рөстәм Галиуллин, Рүзәл Мөхәммәтшин, Илгиз Зәйни, Илдус Миннуллиналар, алар шушы күтәрелеш чорында үскән кешеләр. Алар белән нәрсә булачак? Һәм яшьләр турында әйткәндә, ул өметләнгән яшьләр хәзер үзгә һәм бу соңгы елларда алар күтәрелеп, тагы да кызурак, тагы да кыюрак шәхес булып күтәрелерләр дип уйлаган Иркаил Зайдулла, ләкин меркантиллек, сакчылык дәвам итә дигән. Шактый пессимистик, һәр хәлдә кыю һәм үзенчәлекле фикер белән бүлешә Татарстанның халык шагыйре Иркаил Зайдулла. Әгәр дә борчый торган фикер булмаса һәм йоклата торган гына әйбер безнең тормышыбызда лаеклы булса, бу цитаталарны биреп тормас идек. Бу интервьюсында Иркаил Зайдулла андый фикерләрне әйтә, сез аны мөгаен интернеттан яки гәҗиттән табып укырсыз. Нишләргә соң? Иркаил Зайдулла әйтә, милләт җан атарлары җитми. Ягъни җан атарлар фанатик рәвештә милләтне яратучылар җитми. Әгәр дә чыннан да җан атарлык икәнсең, сине ишетәчәкләр, күрәчәкләр. Минемчә, һәр өлкәнең фанаты булырга тиеш дип әйтә ул. Шундый җанатарлар булмаганда милләт алга китә алмый. Анысы да булыр иде, иң аянычы без елдан-ел демократик кыйммәтләрне югалта барабыз дип әйтә Иркаил Зайдулла. Уйлагыз, фикер йөртегез, әйтегез. Җанатарлар чыннан да җитәрлекме бездә?